Ассаламу алейкум, кадерле тамашачылар. Сезнең белән янә бер хадискә бер җавап тапшыруы. Без сезнең игътибарга Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең шөһрәтле тормышыннан кайбер вакыйгаларны сөйләүне алга таба дәвам итәбез. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер көндә сахабалар белән мәчеттә булган. Әңгәмә вакытында Ансар Халлат бине Рафи килеп кергән һәм тиз генә намазын укыган. Ул мәчеттәгеләргә сәлам биргән һәм Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына килеп баскан. Пәйгамбәр Халлатның намазны бик тиз укуын телгә алган һәм: "Эй Халлат, намазыңны яңадан укы. Чөнки син аны әле укымадың." Халлат намаз укуга киришкән. Ләкин бу юлда ул намазын ашыгып, рөкүн һәм сәҗдәне тиешенчә кылмыйча бик тиз укыган. Намазын укып бетергәч, ул янә Аллаһы Рәсүл янына килгән. Мөхәммәд Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм аңа кабат: "Эй Халлат, намазыңны укы. Син аны әле укымадың", дигән. Халлат намазны кабат укыган. Пәйгамбәргә: "Эй Аллаһыбызның Рәсүле, мин булдыра алганча башкарып чыктым. Син мине намазны дөрес укырга өйрәт әле", дип үтенгән. Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләм бу үтенечкә булай дип җавап биргән: "Намаз укый башлаганчы, син башта ниятеңне һәм тәкбириңне әйт. Намаз укыганда үзең белгән Коръән сүрәләрен яки аятларын укы. Шуннан соң рөкүнне башкарганда Аллаһы Тәгаләне улула. Турайып бас һәм сәҗдә кыл. Җирдән күтәрелгәч туры бас. Шул рәвешле бер рәкъәгать укы. Ләкин шул ук вакытта рөкүн һәм сәҗдә кылуга игътибарлы бул. Аллаһның илчесе намазны мин укыган кебек укыгыз", дигән. Мәдинә шәһәренә махсус вәкилләр килеп, Рәсүлебездән намаз укырга, дини йолаларны үтәүне өйрәнгәннәр. Бу вәкилләр Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм янында күпмедер вакыт булып, аңардан барысына өйрәнеп, үз якларына кайтып киткәннәр. Мөхәммәд Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм тадиле әркәнгә, ягъни намаз укыганда һәр хәрәкәтне ахыргача башкаруга, рөкүннәрне тиешенчә үтәүгә аеруча зур игътибар бирә торган булган. Беренче вакытта сахабалар намаз вакытында сөйләшә яки башка гамәлләрне дә, мәсәлән, күккә карау, кул биреп исәнләшү, идәндәге ташлар белән уйнау һәм башкаларны эшли алганнар. Бер вакыт бер сахаба намаз вакытында төшкергән, икенчесе аңа "Ярхамукаллах", ягъни Аллаһы Тәгалә сиңа рәхимле булсын, дигән. Булай әйтү сөннәт санала. Әмма бу юлы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм намаз бары тик қираәт, ягъни Коръәннең сүрәләрен һәм аятларын уку, тасбих һәм тәкбир әйтү, Аллаһыга ялвару өчен, дигән. Намаз вакытында дөньяви эшләр турында сөйләшергә ярамый. Әгәр Аллаһ кылы намаз вакытында бары тик Аллаһыга мөрәҗәгать итсә, Раббыбыз аңа рәхимле булыр. Ләкин намаз вакытында кеше чит эшләр белән мәшгуль булса, Аллаһы аңа әйләнеп тә карамас, дип әйткән. Намазның бер рөкүне кыям, Аллаһы каршында тирән ихтирам тыйып басып тору. Коръәндә әйтелгәнчә, кыямда торганда хөрмәт күрсәтеп, Аллаһы каршында башыгызны иегез, намазны укыгыз, рөкүн һәм сәҗдәне кылыгыз. Мөмин иң элек Аллаһыга хөрмәт йөзеннән кулларын кыямда кушыра. Аннан соң Коръән аятларын һәм сүрәләрен укый. Умму Сәләмә радиллаһу анха Пәйгамбәребезнең Коръән аятларын һәм сүрәләрен уку рәвешен әйтеп калдырган. Ул Коръән аятларын аерым укыды. Һәр аяттан соң туктап ала, аятлар арасында пауза ясый иде, дип калдырган. Димәк, безгә дә кыраәткә игътибар итәргә кирәк. Без аятларны дөрес укырга тырышырга, сәҗдә һәм рукук арасында мәдхия әйтергә тиешбез.
Намазны пейгамбәребез кебек укырга тиешбез. Аллаһыга бар хөрмәтен һәм буйсынуын белдереп намаз укучылар мөэмин булырлар. Шуңа күрә безгә намазларны бар таләпләрен үтәп, күңелдә буйсынуыбызны тыеп, Аллаһы Тәгалә каршында басып торган кебек һәм аны безне күрүенә ышанып укырга кирәк. Пейгамбәр әйтүенчә, кеше һәр намазын үләр алдыннан соңгы намаз кебек, артында үлем фәрештәсе Газраил басып торган кебек укырга тиеш. Кеше хәзер үк үләсен белсә дә, ул намазын кушканча тадиле арканга һәм бар таләпләргә игътибарын биреп укырга бурычлы. Намазларыбызны Аллаһы Тәгалә каршында буйсынуыбызны тыеп укыйк. Пейгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям чисталык намазга ачкыч булыр. Аның башы тәкбир булса, ахыры сәлам дип әйткән. Без тәһарәт алып, нәҗистән чистарынып һәм Аллаһы Тәгалә үзебезне карап торган кебек тыеп намазга басырга. Намазны Аллаһны күргәндәй бар буйсынуыбызны белдереп укырга тиешбез. Чын күңелдән, ихластан укылган намаз кеше өчен ахирәттә котылу булыр. Моны тулайым аңлап, намаз укучы кешеләр никадәр бәхетле. Аллаһы Тәгалә безгә намаз мөселманнарның төгәл вакытларда укылырга фарыз ителгән гыйбадәтедер дип әйткән. Мөхәммәд пейгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям көндәлек 5 тапкыр укыла торган намазны кешенең көненә 5 тапкыр елгада кыйыну белән чагыштырган. Мондый елгада көненә 5 тапкыр кыйынгач, кеше барлык пычрактан чистарына, 5 тапкыр намаз укучы рухи яктан җанын чистарта һәм аның күңеле тыныч була. Шулай итеп ул кеше чистарыныр. Укылган намазлары аны гөнаһларыннан, иң авырларыннан кала, ярлыкар. Үземә һәм сезгә шушындый күркәм хис-тойгылар һәм уйлар белән намазларны укуыбызны телим. Сау булыгыз, кадерле тамашачылар. Сәламәт булыгыз.